Теперь ну как так файдасы бар? Әле каламамы яқсымы 75 yaşta мына йөреп атабыз бит әле. Уйнап утырасыңар мына бармаклар булмаса да, Алла. Анда протез куйып булмай бит, куяр мен әле. Юкса да мына иш паша бит бит. Аны утырдым. Другой волна бар. Әйдә гармун өчен бер йырыңны уйна. Иске генә киеңне матур уйнайсың, мына күңелгә кирип китә. Burada okulan bir kişi sonra kayıtları bulmaz. Ay rahmat, Amir ay rahmat.